Qarapulad Bulgar жерлегендә 14-нче гасыр уртасында төзелгән бина ул әле дә яхшы сакланган. 4 катлы бу корылманың түбәсе гөмбәз сыман. Qarapulad Булгар ханының хөкем итү урыны булып саналган. Хөкемне хан үзе һәм абруйлы аксакаллардан сайланган эш казый чыгарган. Сәхнә артында артистлар мәшкилә. Опера булгач тавыш көчен аның яңгырашын сынап карау мөһим. Акустикалы зал булса бер хәл. Бүген артистлар Qarapulad арияләрен беренче тапкыр ачык һавада Булгар җирлегендә башкара. Qarapulad белән бәйле риваятләрне моннан 8 ел элек Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис өйрәнә башлый. 40 кыз, 12 кыз, янмый торган кыз, Аксак Тимернең Булгарны алуы турында легендалар. Шуларга нигезләнеп Qaраpuladның либреттосын иҗат итә. Композитор Илмир Низамов сүзләрне көйгә сала. Хан кызын аның дус кызлары саклый. Берсе дә хан кызын сатмыйлар. Аксак Тимер гаскәрләренә. Хан кызы ул бит дәүләт символы, дәүләтчелек символы. Димәк, кызлар, аның дуслары, ул бит күпмедер дәрәҗәдә халыкны гәүдәләндерә. Димәк, халык үзенең хакимлегенә, үзенең дәүләтенә тугры булып кала һәм тугрылыгы безнең дәүләтебезне бүгенге көнгә хәтле саклый. Спектакль язар алдыннан без монда килгән идек. Ринат абый белән, режиссер белән килгән идек. Һәм Qarapuladдан мин илһам сораган идем, әйтәм, шул спектакльне эшләп чыгарга. Qarapulad операсын ачык һавада тарихи бина каршында кую идеясын Татарстанның беренче президенты, республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдим итә. Премьерага ул шәхсән килде. Bu tarihi hizmet. Әле без моны быелдан соң тагын да матуррак итеп, тагын да дөресен әйткәндән соң инде авторлар эше дөньяга күрсәтерлек иттереп эшләргә тиешбез. Менә шушындый хәлгә килеп җиттек. Безнең үз кулыбыз белән эшләнгән эшләр булар. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Тимер җиһазлардан корылган сәхнәнең төп бизәлеше Qarapulad үзе. Тарихи бина каршында уйнау артистларны да илһамландырган. Гомумән бу рольгә килгәндә бу рольгә чиккерегә түгел, бу рольдән чик чыгарга икәне авыррак булыр. Qarapuladның гомумән энергиясын тоеп торабыз. Biz анда безнең кулислар, без анда кирип көч алабыз һәм тагын яңа сәхнәгә чыгабыз. Шу вакыйгаларның шаһиты булган Qarapuladның ташларына тотынып уйнау, бу тарих белән бергә очрашып, ниндидер бер тәңгәл килеп берләшү. Операны ачык һавада кую Татарстан сәнгате өчен беренче тәҗрибә. Бу вакыйганың әһәмиятен тарихчылар да, тамашачы да бәяләде. Без тарихны күбрәк шулык фактлар, шулык тарихи шәхесләр аша күрәбез. Ләкин монда менә теге художество яктан опера булып, музыка булып, ул тагын да безнең йөрәккә ята торган. Существует ведь традиция. Күп кенә илләрдә тантаналы чараларны тарихи урыннарда уздыру матур гадәткә кергән. Татарстан бу дулкынга кушыла икән, без шат кына. Монда килгән кешеләр опера гына карап китми, алар тарихка чума. Булгарда 14-нче гасырда ничек яшәгәннәр, туган җиргә мәхәббәт, ватанпәрвәрлек. Монда барсы да бар. Татар халкына гына хас моң да, һәм инде татар халкына гына хас менә шугадилек, тыйнаклык һәм шул ук вакытта тарихи изләрне тәкъдим итү ул бик мөһим. Минтимер Шәймиев ачылыш тантанасында тамашачыны ышандырып әйтте, операны Булгарда төпләндерергә уйлыйлар. Әле бу безнең соңгыш булмас. Эшлисе эшләр бар, моңа мөмкинлек ачылды. Безне дөнья таный. Булгардан Алия Хәйретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.